Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlarыбыз. Тапшыруыбызның бүгінгі шығарылышында сіздің игътибарыгызга атна дәвамында булган кайбер материалларны кабатлап күрсәтәбез. Алар безнең игътибарга лаек. Студияда мин Инсаф Абдулла. Кырым Республикасында яшәүче милләттәшләребез тагын бер күркәм гамәл кылды. Каһарман Гали Мәҗитовка хәтер тактасы куелды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация катнашты. Анда безнең төшерү төркеме дә бар иде. Зур вакыйга урыннан Ләйсәнә Садретдинова репортажы. Истәлек тактасы Кырым Республикасы Ялта шәһәренең Гали Мәҗитов исемен йөртүче урамдагы йорт диварына куела. Тантана башланганчы без каһарманның якыннары, эшен дәвам иткән хезмәттәшләре, милләттәшләребез белән аралаштык. Очень приятно, очень хорошо, что вы приехали, представители Татарстана, и что наши власти города организовали вот эту, как говорится, улицу назвали, и вот сейчас откроют доску в честь названия. Конечно, очень приятно. С Гали Ахметовичем связаны у меня и годы молодости, и годы воспитания молодежи. Хочу сказать, что человек очень скромный, очень собранный, очень ответственный, никогда не выпячивал свою награду, но носил ее с гордостью и достоинством. Очень любил Ялту, почти 40 лет здесь прожил, 33 года, вы знаете, отдал советской красной, советской армии. Героический человек, 183 вылета боевых бомбардировщиков, старший штурма. Это чего-то стоит. Здесь 3 школы. Одна школа и 2 там. Дети будут каждый день хотеть и смотреть. Я бы считал и посоветую провести такие уроки, чтобы дети знали по улице, какого человека они ходят, именем которого, какого человека названо. Обязательно. Мы выступали одним из инициаторов этого мероприятия. И на сегодняшний день, в знак благодарности нашим предшественникам, подразделения ДОСААФ России «Караульщики» находятся у памятной доски. Истәлек тактасын Гали Мәҗитовның улы ачты. Была какая пасмурная погода, открыли доску, посмотрите, какое солнце светит. Это действительно Господь говорит, что мы делаем благое дело. Очень здорово, что сегодня здесь присутствуют наши юноармейцы, наши кадеты, которые сохраняют эту память и которые будут нести ее дальше. Действительно, событие знаковое, и оно показывает, что в нашем городе, в нашей стране чтят память героев войны и передают это наследие нашим потомкам. Ну, это большое событие. Прежде всего, это память героя, который не просто прославлял, да, нашу страну, но он ее защищал. И я думаю, что это большой символ дружбы между двумя республиками. Мәҗитов Гали Әхмәтулла 1912 елның 14 августында Башкортстанның Ярмәкәй районы Яңа Шахи авылында туа. Эшчеләр факультетын тәмамлый. 1933 елдан Кызыл армияда. 1939 елда Совет гаскәрләренең Көнбатыш Украинаны азат итү походында, 1939-40 елларда Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышында 1941 елның 22 июненнән. Гали Мәҗитов 1944 елның мартында дошманның тылына бик эшкәре кирип, аның хәрби сәнәгый үзәкләрен һәм гаскәрләр тупланмаларын бомбага тоту өчен 183 сугышчан очыш ясый. Шулай итеп дошманга шактый зур зыян сала. Сугыштан соң кыю очучы СССРның кораллы көчләрендә хезмәтен дәвам итә. 1993 елның 30 гыйнварында вафат була. Ялтаның иске зиратында җирләнгән. Его не стало, мне было уже 20 лет, то есть как бы уже я была уже взрослая, знала, горжусь. Вот какой он? Таких вообще людей не существует, честно. Он был замечательный, спокойный, ответственный. Не забывайте никогда заплаченную ими цену. Храните в памяти, тогда не обесцените победу.
Halkım için aksın kanım, vatan için yansın canım, dağlar için yürek giysin, dengizlerim ruhum silsin. Halkım deyip, ilim deyip yansa eğer pek köngülüm, hiç ünükünmek demek yok ha, ütmegen bu gaziz gümrüm. Зур гурурлык Ялта шәһәрендә, Кырымда, шуңа татарның бийек шәхсе Советлар Союзы герое Гали Әхмәтович Мазитовның урамы ачылу, бу тарихыбыз, бу Россия өчен бердәмлек һәм халыктан да зур гурурлык. Йөрәктә, күкрәктә халыктан да зур гурурлык. Менә безнең бийек ватан сугышының бетүенә 76 елдан соң да менә шушы үзебезнең геройларны табып, аларга урам исемнәре бирү, элмә такталары үлү, китаплар чыгару, фильмнар чыгару, менә Карагызның Дивитаев турында Татарстанда яңа гына кино чыгып, халык тагын каратты. Шуңа күрә безнең буыннар алышына тарих ул мәңгелек. Шуңа күрә аны һәр вакытта да киләсе буыннарга истәлек итеп, һәм бу беренчедән бит инде тарихыбыз, икенчедән бийек җиңүсебез һәм шуларга тәрбия биреп, алга баруның төп мөнәсәбәтләре менә шушы. Ялта шәһәрендә Бөек Ватан сугышы ветераны, Советлар Союзы каһарманы, милләттәшебез Гали Мәҗитов урамы бар. Менә без хәзер нәкъ шул урамнан атлыйбыз. Инде аңа багышланган такта ачылды. Киләчәктә нәкъ менә шушы урында Гали Мәҗитовның бюсты торачак. Лейсана Садырдинова, Татарлар, Ялта шәһәре, Кырым Республикасы. Бүген аның фондында илебезнең генә түгел, дөньяның 26 телендә басылган китаплар саклана. Шуңа күрә дә биредә атна сайын диярлек төрле милләтләрнең кызыклы чаралары уза. Сүзебез Ульяновский шәһәрендәге бердәмлек дип аталучы 17нче китапханә хакында бара. Әле күптән түгел генә ярты гасырлык юбилейын билгеләп узган һәм яңартылган китапханә кабат үз ишекләрен ачты. Татарстан язучылары һәм өлкә губернаторы катнашында узган тантанада безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Ярты гасырлык тарихы булган әлеге китапханә Сембер татарлары өчен аеруча кадерле. Чөнки нәкъ биредә 1988 елның март аенда бер төркем милләттәшебез җыелып, туган тел дигән беренче татар милли оешмасына нигез салалар. Шул көннәрдән бирле 40 елга якын вакыт узса да, бу китапханә башка милләтләр сыман татарларның да яратып йөри торган мәдәни агарту үзәгенә әйләнде. Бүген биредә бәйрәм 50 елдан соң китапханә беренче тапкыр тулысынча реконструкцияләнде. Төзекләндерү барышында китап йорты зур үзгәрешләр кичерде. Аның уку заллары яңартылган, заманча техника белән җиһазландырылган һәм укучылар өчен яңача уңайлыклар булдырылган. Бу китапханәдә булып бөтенләй кара инде. Шул кадәр яхшы эшләнгән. Монда без балачакта мондай китапханәләр булса, без чыкмасыйк моннан. Яшерин батырын түгел, соңгы елларда китап укучылар кимеде, кеше китап укымый дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Бу yerдә моның киресен әйттеләр. Мисал өчен татар язучысы Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр китабының татар һәм рус телендәге басмаларын укучылар чираттырып алалар. У нас был конкурс на национальный книг. В среднем более 500 человек участники конкурса, но здесь был взрыв эмоций, соседние города присоединились. 1300 голосов набрала вот эта книга. Она выдержала 20 изданий. Это книга советского периода о двух врачах, о их жизни и об их наставниках. Төрле милләт халыклары китапханәсен ачу тантанасына килгән өлкәнең яңа сайланган губернатор Алексей Русских киләчәктә дә төбәктә яшәүче халыкларның мәдәниятен һәм телен саклау беренче чираттагы бурычларның берсе диде. Сохранение культуры, сохранение традиций народных. Это очень важно, поэтому будем в этом направлении вас всегда поддерживать. Яңа заман китапханәләр эшчәнлегенә дә үзгәрешләр кертә. Укучылар белән эшләүнең яңа алымнарын эзләргә мәҗбүр итә. Мы попробуем сейчас внедрить курсы родных языков. То есть для нас это очень важно. Мы будем с малых лет уже детям преподавать какие-то небольшие уроки родного языка. Сембер төбәгендә гадәти булмаган әлеге китапханәне ачу тантанасына килгән Татарстан кунаклары мондый эшчәнлек элеккеге еллардагы сыман китап укучылар санын арттырырга мөмкинлек бирәчәк диделәр. Менә бу китапханәнең ачылу ул зур мәртәбә. Губернаторның үзе килеп, шушы безнең байлыкларны күреп, рәхмәтләр әйтеп, сүзләр әйтеп китүе сезнең губернаторның. Ул зур мәртәбә. Димәк, ул сезне санный,
татарларның эшләгән эшләрен күрә. Китапханәнең фонды да даими рәвештә тулыландырыла. Бүген биредә 4000-нән артык татар китабы саклана. Безнең шатбыз, ник дисәгез, безнең татар китапларыбыз килеп тора. Безнең татар укучыларыбыз үзләренең алган китапларын укыйлар да, Гөлфия ханым китерәбез сезгә, халык алып укысын дип. Аннары бүләк итәләр. Шулай безнең инде автономия бүләк итәк, алар буш кул белән килгәннәре юк. Именно азак тигелгенә тагын конгресс күбиттереп безгә китаплар китереп тапшырдылар. Ә менә качан национальный проект булганда инде без китаплар алганда, алар инде безгә комплектап алалар теләсә 132 яңа китап. Узак еллардан бирле татар әдәбиятын пропагандалауга, милли мәдәниятне үстерүгә керткән уңышлары өчен китапханәче Гөлфия Самигуллина Татарстан мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен дигән күкрәк билгесенә лаек булды. Татар эшмәкәрләренең Сембер клубы исә көнкүреш техникасы алыр өчен сертификат тапшырды. Ә бөтен дөнья татар конгрессы китапханәгә бүләк итеп татар әдипләренең 300-дән артык өр-яңа китапларын һәм матур итеп зәвык белән эшләнгән альбомнарын бүләк итте. Киләсе 2022 елда беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел булачак. Бүген көндә шул уңайдан китапханә өлкәнең татар автономиясе белән берлектә бу зур тарихи вакыйга уңайыннан киләсе елга уртак эш планында кабул иткәннәр. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар. Татарлар редакциясе Алтайга сәфәр кылды. Алтай ул бөтен төрки халыкларының ватаны дигән гыйбарә яши. Нәкъ шушы урында татарның борынгы дәүләтчелеге, төрки каханлыгы оеша. Алтай җирләрендә татар тарихы ничек сакланган? Айзат Шәймәрдәнов борынгы эзләрдән атлап татарның шанлы үткәнен карап кайтты. Алтай үзенең табигате, кырыс цивилизация бузмаган яшәеше һәм хуш исле саф һавасы белән җәлеп итә. Ләкин татарлар өчен ул барыннан да бигрәк тарихы белән әһәмиятле. Алтай төрки халыкларының ватаны, аның бишеге дигән гыйбарә яши һәм күпчелек тарихчылар нәкъ шушы урыннан татарның нигезен эзләргә кирәк дип саный. Чөнки ни дисәң дә, татарның борынгы дәүләтчелеге ул төрки каханлык әле 7нче гасырда ук нәкъ шушы урыннардан, Алтай җирләреннән башланган. Алтай батыр бичикте аргыма катардын же. Памятный знак был установлен в 2006 году по решению первого президента Республики Татарстан Минтимир Шариповича Шаймиева. Әнвәр Әминовны Алтайда төп татар дип атарга була. Биредә татар мөхтәриятен җитәкле һәм Татарстан белән элемтәләр тота. Без басып торган һәйкәл Евразияның йөрәге дип атала. Аны Татарстан хакимияте куя. Алтай республикасына аяк атлау белән шушы истәлек билгесе яныннан узасың. Алтай, это всем известно, это родина тюрков, 5-6 век, это здесь был центр цивилизации тюркских народов, то есть язык, то есть много народов, вот этот 8 основных народов символизирует этот памятник 8 углов. Татарстан белән Алтай арасындагы элемтәләргә киләсе чыгарылышларда тукталырбыз, ә хәзер татарның борынгы дәүләтчелеге эзеннән атлыйк. Алтайның дәүләт музее нәкъ биредә төрки татарларның борынгы тарихын күрергә була. Алтай музее ул Алтай тарихы гына түгел, ә бөтен төрки халыкларга, шул исәптән татарларга да кагыла. Чөнки безнең барыбызны да төрки каханлыгы берләштерә. Ул да татарның бер дәүләтчелеге булып санала һәм ул нәкъ биредән, Алтайдан башланган. Менә төрки каханлыгының гаскәри заты һәм аның нинди югары дәрәҗәдә булуын погоннары түгел, хәзерге кебек. Нәкъ менә бил каешы күрсәтә. Ул алтыннан ясалган. Әлбәттә бу реконструкция, менә инде шушы чын бил каешының алтын тәңкәләрен һәм аннан түбәнрәк дәрәҗәдә саналган көмеш тәңкәләрен биредән күрергә мөмкин. Булар барысы да 8нче гасырга кагыла. Төрки каханлыгы алдынгы цивилизация була. Төркиләр беренче чиратта металлургия үсеше белән тан тоткан. Алар тимер, бакыр, алтын тапкан. Аннан хезмәт коралы, бизәнү әйберләре һәм иң мөһиме сугыш коралы ясаганнар. Нәкъ менә бу төркиләргә Евразия киңлекләрен Кара диңгездән ерак көнчыгышка кадәр яулап, уртак дәүләт булдырырга мөмкинлек бирә. Һәм менә шушы тимерчелек үсешен без музейда күзәтәбез. Средневековье Горного Алтая — это именно изобретение стремян. То есть, когда стремена изобретают кочевники, то появляется новый род войск. Это тяжело бронированная конница. То есть,
современному человеку вот эти стремена — это обыкновенные детали конской седлы на самом деле, да? А вот именно в древности, когда появились стремена, то у воина появляется точка опоры. То есть тяжело бронированный воин с легкостью может забираться на лошадь именно при помощи стремян. У него появляется точка опоры, и он сверху вниз может производить именно резящие удары. Константин Иртаков безне Алтай белән татарның уртак тарихы белән таныштыра. Ул вакытта безне төркишелек, тәңрешелек, хәрби рух берләштергән. Менә борынгы төрки рун язмасы әлеге уникаль ядкәрләрне Алтайда яшәүче милләттәшләребез дә игътибар белән карый. Данлы, шанлы тарих белән танышу татарда горурлык хисләре уята. Здесь можно увидеть уникальные черты лица, то есть это стиль изображения воинов. Әлеге кабер ташлары хәрби төркиләргә куелган. Ташта җирләнгән кешенең йөз кыяфәте сурәтләнә. Хәрби билбавы, кралы, киемнәре барысы да ташта ясалган. Таулы Алтайда мондый 300 таш табылган. Обнаруживает толстый слой льда. Бу Алтай принцессасы. Әлеге мумия хәзер музейда саклана, суыткычта. Ул безнең эрага кадәрле 4-3 гасырда яшәгән. Аңа 1993 елда юлгалар. Мумияның саклануы җасатның боз белән каплануына бәйле. Хәтта аның кулындагы татуировкаларына кадәр сакланган. Алтай принцессасы төркиләргә катнашы бармы? Билгесез, ләкин төркиләр яшәгән Алтайның борынгы җир булуына бу тагын бер кат дәлил. Төрки хаханлыгы шушы татарның борынгы дәүләтчелегенең башында торучы тарихи чылбырның берсе. Киләсе чыгарылышта без әлеге тарихи җирләрдә яшәүче милләттәшләребез турында сөйләрбез. Айза Шаймарданов, татарлар, Алтай. Ул гомеренең 35 елын үз халкының тарихын өйрәнүгә багышлаган. Төмән өлкәсе авылларына йөзләгән экспедициялар оештырган, дистәләгән фәнни мәкаләләр авторы, 7 китап язган. Россия Фәннәр академиясендә Себер татарлары хакында лекциялар укыган. Себер татарлары тарихы дөнья күләмендә өйрәнелмәгән ди Гөлсифа Бакиева. Галимә җәмәгать эшлеклесе Гөлсифа Бакиева турында тулырак киләсе видео язмада. Гөлсифа Бакиева Тубыл педагогия институтын тәмамлаган, бүген тарих фәннәре кандидаты һәм Томск дәүләт университетының өлкән фәнни хезмәткәре. Себердәге татар авылларына йөзләгән экспедицияләр оештырган шәхес ул. Каждый ауылда менә мин йөрим, 100 ашу авылны йөреп чыктым инде бүгенге көнгә. Әйткем киләте, каждый авылда үзләренеке әйтемнәре дә бар, йомаклары да бар, бәйтләр дә чыгаратлар кешеләр. Пай менә телебезне күргәсәтте. Тел югалса, югалаты безнеке мәдәниятебездә. Эшкәртелгән материаллар төрки халыкларының диалектлар атласына кертеләчәк. Себер татарлары да анда үз урыннарын табачак. Аннан кала тикшеренүләренә нигезләнеп Гөлсифа Бакиева монографияләр, мәкаләләр һәм китаплар яза. Себер татарларының мәкаль һәм әйтемнәре, Себер татарларының исемнәр сүзлеге, Тубыл шәһәрендә яшәүче Себер татарлары кебек хезмәтләре архивлардагы 20 еллык эш нәтиҗәсе. Минеңке менә исследованияларым Нинтен, сельская община, мусульманская общиналар, аулларныңкы, генеалогия, меценатлар турында. Каждый авылда менә булган үзләрнеңке муллалары, аларны гасырым элита дип әйткәле булады. Ул вакытта алар менә мәчетләрне саклаганнар, алар төзәгәннәр мәчетләрне, мәдрәсәләрне ачканнар, ул кешеләрне искә алып, аларның турында язып. Кем төзегән, кешеләр ни белән шөгыльләнгән, затлы нәсел вәкилләренең исемнәре һәм шәҗәрәсе. Аның коллекциясендә дистәләгән шундый исемнәр һәм фамилияләр. Шәҗәрәләр аша Гөлсифа Бакиева авыллар тарихын өйрәнә. 2020 елда минем чыкты китап, Тобольскида, Себер татарларының тарихы 17 гасырдан башлап, бүгенге көнгәчә нинцик яшәгәннәр безнеңке Себер татарлар Тобол турында. Үз туган авылы Түбән Әремҗан хакында китап язган вакытта Гөлсифа Бакиева Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашлары хакындагы мәгълүматларны аерым җыентык итеп туплый. Монда сүрәтләр белән документларны алып без монда чыгардык. Исемнәрне төзәттек. Ник дисәң, база данныкларда, китап память Тюменской области, безнеңке татар кешеләрнең исемнәрен
кыйыш ясканнар. Ярым ерте отчестволары да юк, аталарның исемнәре, аталарның ясылмаган. Мин аларның исемнәрен табып, архив буенча аларның дөрес исемнәрен ясып, менә бу китапка инде чыгардык. Мондый күренешләрне Гөлсифә Бакыева үзенең төп уңышы дип атый һәм тагын шуларның берсе Түбән Әрәмҗанны 2017 елда Иртыш буенда урман промышленности комплексы төзүдән саклап калу. Ул вакытта әлеге яңалыкка бөтен авыл каршы күтәрелә. Табигатьнең чисталыгы мөһимрәк. Табигатьне саклап кала алдык, хәзер мәдәниятебез һәм телебезгә дә яклау кирәк ди алар. Гөлсифә Бакыеваның туганнары арасында да бу темага сөйләшүләр еш алып барыла. Без авылларга йөрибез, материалларны йыябыз. Статьялар ясабыз. Менә археологлар анда монда эшләйдер. Бер ниме лаборатория булгалды иш. Сибир татарларның тарихларын, телләрен урангалы. Музей безнең халыкның әле дә менә бүгенге көнгә калганда әле дә отдельный музей юк Сибир татарларның. Бу эшне җирле Бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы белән берлектә алып бара. Гөлсифә Бакыева инде яңа экспедицияләр планлаштыра. Түбән Әрәмҗан турындагы китабын тәмамлап килә. Гөлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Мин татар, мин үзем Сургуттан, Ханты-Мансийск автономия өлкәсеннән үзем чыгышым калганнан, мин төбәкләрдә яшәүче татарлар үзебезне татар дип тагын да бу теркәүләрдә катнашырга тиешбез. Күбрәк индәргә тиешбез, чөнки шундый бар технологиялар, төрле безләрне киметү технологиялары бар. Шушы технологияларга бирешмичә, киресенчә үзебезне татар дип әйтергә һәм сайлатырга тиешбез Алла безгә. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кайда гына яшәсәк тә үзебезнең татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз. Бүгенге безнең кулда булган тарих китаплары, аларның 99% күбрәгедер. Алар язылган менә шушы принциптан чыгып. Аны язганнар элекке заманда. Мирфатих агай Закиевның ниндидер бер хезмәтендә, хәзер хәтерләмим инде, татар тарихында микән язган иде. Менә тарихчыларның бөтен эшендә тел төбендә шул ята. Татарлар бөтен җирдә дә килмешәк. Ул анда киңрәк тә әйтә. Төркиләр бөтен җирдә дә килмешәк, һәм алар качандыр бу җирләрне кайтарырга тиешләр. Шын хуҗаларына